أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وتابعهم أجمعين. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin turmuş yolun qarauına davam etamiz. Eң birinchi şuşa zor temani deb aytib boshlab jibergancha tag'in bir qat esingizga tushirib o'tamiz. Bizning şuşa qisqachagina videoroliklardan so'ng, şuşa kursdan so'ng belgili bir qisqagina so'rovlar bo'lacak. Kim shularga birinchilardan bo'lib javob bera, inshaalloh bizning masjidimizdan esdalikli bo'lakni olar. Inshaalloh shunga e'tibor bilan qarab boring. Shunda bo'lgan ma'lumotlarni esingizda qoldirishga tirishamiz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz indi aytib ketdik. Аңа Аллаһ Таала шушындай bir күңеленә зур эшкә карата, ягъни үзе белән бергә bir калуга карата мәхәббәтне салды. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям еш кына Мәккәдән ярак булмаган җирлектә урнашкан Хира дигән тауга йөри иде. Шуның тау куышында утыра иде. Киләчәктә менә шу тауны инде Җәбәл-Нур, ягъни Нур тауы дип атыйлар. Һәм менә шушында 610 елга туры килә дип әйтәләр. Һәм инде кояш календаре белән караганда 10 август чорларына туры килә дип әйтәләр. Инде аны әлбәттә Аллаһ Таала белүчерәк. Зур бер вакыйга була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына Җәбраил алейхиссалам килә. Һәм инде аңа Галaq сүрәсенең 1-5 аятын иңдерә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям biz инде аны әйтеп киттек, үзенең тормыш иптәше Хадиша анабыз радиллаһу анһага булган вакыйгаларны сөйли, тасвирлый һәм ансы инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямны үзенең абысы Варакага илтә. Һәм Варака әйтә, синең кырыңа дия Муса алейхиссалам янына килгән фәрештә, ул инде Намус дип әйтә, шул фәрештә килде ди. Их ди, мин яшьрәк булып, халкың сине куа башлаганчыга кадәр яшәсәм иде ди. Мин әлбәттә сиңа иярдем, сиңа ярдәм итер идем ди. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям гаҗәпләнә. Ничек мине ди халкым куырмыни шушы әйберләрне эшләгәч ди. Һәм инде Варака ибн Науфал әйтә, әйе ди, дөреслекдә һәрбер тапкыр ди, пәйгамбәрләр син алып килгән әйберне алып килгәч, ягъни иманны, динне алып килгәч, аларга каршы сугыштылар ди. Һәм Аллаһ Тааланың хикмәте белән билгеле бер вакытка кадәр шушы вахи иңү туктый һәм инде Варака ибн Науфал ул вафат була. Әлбәттә, ул мусульман булып вафат була дип без инде бер шиксез әйтә алабыз, чөнки ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны таныган беренче кешеләрдән иде. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямга билгеле бер вакытка вахи иңү, ягъни Аллаһ Тааладан хәбәрләр иңү туктап торыла. Билгеле Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям моның өчен бик нык борчыла башлый. Шушы Бухари хадислар җыентыгында да шундый бер хадис килә, анда инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям бу хадисның инде эчтәлеге шуннан гыйбарәт. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бик нык шикләнә башлый үзендә һәм инде кыядан сикерергә уйлый. Һәм кыядан сикерергә уйлаган сайын аның янына фәрештә Җәбраил алейхиссалам килә иде ди һәм әйтә иде: "Әй Мөхәммәд, син чынлап та Аллаһ Тааланың илчесе" дип әйтә иде ди. Һәм бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям йортына, өенә кайтып барганда, ул аңа эндәшкән тавышны ишетә. Һәм күккә караса, шушы җир белән күкне капларлык арада фәрештә Җәбраил алейхиссаламның утырганлыгын күрә. Ул инде кеше кыяфәтендә була. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик нык курка шушы эштән һәм инде йөгереп кайта өенә. Һәм инде әйтә: "Дәстируни, дәстируни, заммилуни, заммилуни" ди. Каплагыз мине, каплагыз, бөркәгез миңа, бөркәгез ди. Һәм Аллаһ Тааланың рәхмәте белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга Мудәссир сүрәсенең инде риваятләрдә әйтелә, 1-7 аяты инде ди. Анда инде Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Я әйюһәл муддәссир, قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر" ди. Менә шушы аятлар иңү белән гыйлем әһелләре әйтә, Пәйгамбәр Мөхәммәд Расулуллаһка әйләнде ди. Ягъни Аллаһ илчесенә әйләнде. Беренче карашка бу вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга иңгән аятлар алар бик нык кыска. Алар кыска, алар укырга шул кадәр кулай, матур, аның үзенең ритмы бар, аның үзенең моңы, аһәңе бар. Ләкин аның эчтәлегенә карасаң, бу шул кадәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямнан зур әйбер таләп ителә.
һәм инде аның эштәлеге бик нык зур һәм үтәлеше ягыннан караганда авыр. Менә шушы Расулуллах саллаллаху алейхи вәсәлләмгә ингән Мудассир сүрәсенә әйләнеп кайтсак, анда нәрсәне күрәбез? Аллаһ субханаһу ва тааля пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вәсәлләмгә мөрәҗәгать итә. Я әйюһәл муддассир ди. Әй бөркәнгән кеше ди. Кум фәәнзир. Тор ди. Һәм кешеләрне кисәт ди. Димәк, кешеләргә пәйгамбәр саллаллаху алейхи вәсәлләм Аллаһ Тәгаләнең дине турында җиткерергә тиеш иде. Аллаһ Тәгаләнең динен җиткерергә тиеш иде һәм аларны гафләт йокысыннан уятырга тиеш иде. Моңарчы барган шушы уен көлкеле тормыш, әгәр дә бәндә Аллаһ Тәгаләгә ышана икән, ул шушы тормышын, гафләттә булган, битараф булган тормышын ул үзгәртергә тиеш иде. Кум фәәнзир ва раббака фәкәббир ди Аллаһ Тәгалә. Һәм Раббыңны бөйеклә ди. Бөйеклә, ягъни бердән-бер бөек булган тәкәббир дип әйтик. Бу инде яхшы мәгънәсендә булган бердән-бер зат ул Аллаһ Тәгалә генә. Аллаһ Тәгаләгә генә хас бу сыйфат. Аллаһ Тәгаләгә карата гына бу сыйфат камиллекне аңлата. Мәгәр кешеләргә түгел. Кешеләр берничек тә масаеп тәкәбберләнеп йөрергә тиеш түгел. Алар аңа хаклы түгел. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва сиябака фатаххир" ди. Һәм киемнәрне пакла ди. Киемнәрне паклау монда бу аятны аңлатып төрле фикерләрне әйтәләр. Беренче карашка бу инде тышкы киемнәрне паклаудан гыйбарәт, икенче яктан күңелне дә паклауны үз иченә ала диючеләр дә бар. Һәм ничек кенә карасаң да, менә бу дингә өндәүче кеше, дәгъватчы, ул инде киемнәрне игътибарсыз карарга тиеш түгел. Ул булдыра алганча яхшы күркәм кыяфәттә йөрергә тиеш. Һәм бигрәк тә инде хуш ис китереп, һәм инде ул киемнәре аның пак булырга тиеш. Һәм икенче яклап караганда, фақат менә шу чиста күңелле кешеләр генә, үзенең күңелен чистарткан бәндәләр генә Аллаһ Тәгаләнең шушы рисаләсен, Аллаһ Тәгаләнең динен кешеләргә җиткергә хаклы. Чөнки бу хак булган, бердән-бер булган, чиста булган камил дин һәм аны лаеклы бәндәләр генә җиткергә тиеш. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Вар-руджза фахҗур" ди. Һәм Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган бөтен эшләрдән ди ерагай ди. Аларны кис үзеңнән ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вала тамнун тастаксир" һәм ди күбрәк алырмын дип өметләнеп эшләмә ди. Менә бу шулай ук бөек бер аят. Син Аллаһ юлында нинди дә булса изгелекне, игелекне эшләсәң икән, син аны арттырып алырга, ниндидер бер дивидендларын дип әйтик, арттырып алырга өметләнеп эшләргә тиеш түгелсең. Син эшлә дә унут. Бу изгелегең турында кешеләргә фаш итеп йөрмәүең әлбәттә хәерлерәк. Чөнки сорау туа. Син аны кем өчен эшләдең соң дигән. Ягъни инде Аллаһ Раббыбыз инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә аңлата һәм үзеңнең эшләгән эшләреңне ниндидер бер бөек эш дип кабул итмә ди. Безнең халкыбызда да бар, без аны еш әйтәбез инде. Халкыбыз нәрсә ди? Изгелек эшлә дә суга сал ди. Әдәм белмәсә дә балык белер ди. Ягъни бер нинди изгелектә ул бушка чыкмый. Бушка калмый, юкка чыкмый. Ул әлбәттә үзеңә беренче чиратта үзеңә бу дөньяда да ахиратта да әлбәттә ул әйләнеп кайтачак. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ли раббика фасбир" ди. Һәм Раббың ризалыгы өчен бөек булган шушы галәмнәрне юктан бар кылып, аларны һәр даим тәрбияләп торучы Раббың ризалыгы өчен сабыр итте. Бу бик зур аятлар җәмәгать. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә киная белән күрсәтә. Ни өчен сабыр итәргә куша? Димәк, шушы Аллаһ юлында, дин юлында, дингә өндәү юлында бик күп сынаулар аңа әзерләнгән булуын Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә хәбәр итә. Сине кысырыкларлар, сиңа каршы көрәшерләр, синең сахабаларыңны үтерерләр. Ләкин син шушы Аллаһ Тәгаләдән савап алу нияте белән дә шушы бөтен әйберләргә дә сабыр ит. Бу дөньядагы булган, килгән һәм киткән җиңел һәм авыр бөтен сынауларга Раббың ризалыгы өчен генә сабыр ит. Менә бу аятлар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә хас рәвештә ингән булса да, аның инде мәгънәләре кыямәткә хәтле бөтен мөселманнарга да туры килә. Без кешеләрне дингә өндәргә тиешбез. Без үзебезнең күңел паклыгыбызны да кайгыртырга тиешбез һәм инде үзебезнең киемнәребезне дә пакларга тиешбез һәм Раббыбыз разый булмаган бөтен эштән без ерагайырга тиешбез һәм Раббыбыз ризалыгы өчен без сабыр итәргә тиешбез.
Endi Alloh Rabbimiz har barchalarımızga da aniq iymon, tavfiq, hidayat, istiqomatlarini nasip eylesin.